Hayırlı kеш, yıl sayın 5 октябрда dünyanın 100'den artıq ili okutuşular günün bilgilep ötə. Әлеге beyram qağılmağan bir gine kişi de yoktur. Çünkü bu günü okuşular okutuşularını kutluy. Məktəb yılları okuşu vakitlar bilen barımızın da en kadirli hatireleri beylengen. Халыкара бәйрәм буларак, укытучылар көне 1994 елдан билгеләнеп үтә. Ләкин аның килеп чыгышы 1966 елның 5 октябрендә Парижда узган укытучылар статусы дәрәҗәсе турындагы конференция белән дә бәйле. Бүген бәйрәм уңаеннан студиябыз кунаклары белән укытучы һөнәре һәм аның хәзерге җәмгыятьтәге дәрәҗәсе турында сөйләшербез. Hayırlı kеш, hürmetli qonaqlar, en birinci şirata sizni hünəri beyramınız bilen kutluysınız kile. Topşırın qaidelerinde iskə düşürəbiz. Topşırı davamında siz öz fikrinizni tüymələrə basıp da jitkirə alasınız. Zəngər ol kilişu, qızıl kilişmək bilgisi. Biz indi элек ничек булганда, хәзерге көндә ничегрәк, укытучының дәрәҗәсе, һөнәрнең дәрәҗәсе ничегрәк дип тә фикер алышырбыз. Шуңа күрә инде арабызда иң зур һөнәри стажга ия булган белгечтән, укытучыдан Зөлфия ханым сездән башлыйбыз. Мине иң кызыксындырган сорау, үзгәрешләр күп керде, яңалыклар күп кереп тора, аеруча соңгы елларда. Менә элекеге шор белән чагыштырганда, хәзерге эшләү шартлары, уңайлыракмалар, эш күбәйдеме, сыйфат ягын эшләде, сез ничегрәк тоясыз үзегезне? Әлбәттә, алданрак эшләгән вакытларда укытучының төп куллана торган әсбабы акбур булды. Акбур белән дә тактаянда укытучы бик аңлаешлы итеп дәрес үткәрә алды. Балалар ул вакытта да дәресләрдә актив катнашып, дөрес итеп, төгәл итеп, матур итеп җавап бирә торганнар иде. Хәзерге вакытка килгән вакытта эш җиңеләйде. Күпкә шулай ук җаваплылык та бик күп артты. Җиңеләю инде үзем авыл мәктәбендә эшлим. Авыл мәктәбендә эшләсәк тә, һәрберебезнең сыйныф бүлмәләре заманча технологик алымнар белән җиһазландырылган. Һәрбер сыйныф бүлмәсендә проекторлар, интерактив такталар, шулай ук мультимедия аппаратурасы һәм кирәкле башка җиһазларыбыз бар. Дәрескә әлбәттә укытучының талабы күбәйде, укытучының эше артты, җаваплылык зурайды. Укучылар да кызыксыну күбәеп китте. Укучылар дәресләрдә үзләре дә актив катнашып, үзләре дә менә укытучыга презентацияләр ясарга, видеолар яздырырга ярдәм итәләр. Менә ул ягы уңай. Шаралар үткәргән вакытта да бу җиһазларның файдалы ягы бик күп. Әтияниләр белән очрашып, сөйләшүләр алып барганда, күңелле шаралар үткәргәндә дә, демәк, заманча технологияларның роле бик зур. Зөлфия ханым, менә шундый фикер туа, укытучыларның бүгенге көндә укытырга вакытлары юк сыман. Алар кагаз эше белән мәшгуль, бушынан да шулаймы? Бәлки ситуация үзгәргәндер. Кагаз эше дә бик күп, ләкин укытуга да вакыт табабыз. Балалар белән эшләргә дә вакытыбыз җитә. Мин зарланмыйм. Һәммәсенә дә өлгерәбез. Бары тырышлык кирәк. Елмайып кына басып тора, әле мәктәпкә килеп эшли башлаганыма 3 ел дип әйткән иде. Безнең тагын бер кунагыбыз. Ничегрәк мәктәпкә килеп кергәч, иң беренче бу өлкәдә күзгә ташланган үзенчәлекләр кайсылары булды? Мәгариф системасы гомер-гомергә шул инде ул. Белем бирү, тәрбия бирү безнең төп максат. Безнең калебебез, кыйблабыз шул. Анда өстәмә эшләр, башкасы, әлбәттә, укытучы булып син бу өлкәгә килгәнсең икән, бу һөнәрне сайлагансың икән. Без бит инде ант итеп килгән кешеләр заманында. Без бит әле теге заманда укып калган халык, педагогика университеты булган заманда. Шуңа күрә инде без аның бөтен нечкәлекләрен, психологиясын беләбез. Укучылар белән һичшиксез яратып эшлибез. Рамил әфәнде, сез Адымнар мәктәбенең үзенә күрә бер визит карточкасы да, чөнки менә укытучылар турында сөйләгәндә, мәктәп турында сөйләгәндә сезне искә алалар. Менә безнең шундый укытучыбыз бар, менә ул университеттан мәктәпкә килде дип. Мәктәпкә килү ничек бирелде һәм ни өчен мәктәп? Ни өчен университет түгел? Берәү генә түгел, безнең мәктәбебездә, Аллага шөкер, минем кебек
университеттан, фәнни институтлардан килгән, филология фәннәре кандидаты, докторлар да бар хәтта. Бу балаларны бик каты яратудан киләләрме мәктәпкә? Нигә? Һич шиксез, әйе. Мин инде педагогика университетында үзем методика укыткан кеше, шактый гына 2 группа чыгардым. Ул студентларым инде бүген төрле мәктәпләрдә үзләре укыта, хәтта берсе белән янәшә кабинетларда торып укытабыз үзебезнең мәктәптә. Шуңа күрә менә бу бераз гына журналистикага, язучылык эшенә китеп тору, барыбер дә ул ничектер җирсетте һәм менә бу өлкәгә кайтырга миңа тулы мөмкинлекләр ачылды. Безнең Адымнар мәктәбенең бүгенге көндә аякка басуы. Сагынып кайткан дип әйтә алабыз инде, ләкин тагын бер кичкенә генә әйбер өстә узасы килә фән өлкәсендә яшь белгечләргә бүгенге көндә шартлар дөресен генә әйткәндә мәктәпләрдәге кебек үк түгел шул, кызганыч. Зилә ханым, менә теге заманда укып калган кешеләр без дигән бик кызыклы эштәлекле сүз әйтелде. Теге заманда укып өлгергән кадрлар, укытучылар һәм бүген мәктәпләргә, әйтик, практикага кайтучылар берәр ничек аерыламы? Менә бу педагогика институты дигән безнең шундый карап торган оешманың кушылуы нинди кайтавазлар бирде? Сизеләме алар? Әлбәттә аерыла. Чөнки инде элек совет заманы белеме белән алар бер төрлерәк, хәзерге яшьләр бөтенләй икенче төрле. Алар инде менә шушы укучылар белән бергә атлыйлар. Алар бер сулышта. Шуңа күрә алар аерылмый мөмкин түгел. Картрак укучыларга замана белән бергә бармыйча хәл юк. Чөнки замана белән бергә бармыйсың икән, инде син чып каласың. Сыйфат ягыннан берәр ничек үзгәреш булды дип әйтә аласызмы? Сыйфат ягыннан белемне электә биргәннәр инде, хәзер дә бирәләр. Ансы инде укытучының осталыгыннан, укымышлыгыннан тора. Ул инде технологиялар үзгәргәннән белем бирү сыйфаты үзгәрә дип уйламыйм. Ләкин менә минем үстисе килә, Зилә ханым, сезнең фикерегезгә. Элек бит менә һәр чыккан продуктның безнең бар иде сыйфат билгесе һәм аңа сугыла иде стандарт. Менә белемдә шулай иде. Һәр кашык 5 тиен булып чыга иде. Ягъни мәктәптән безнең укучылар да менә шушының кадәр белеп чыгарга тиеш дигән әйбер бар иде. Бүгенге көндә безнең мәгариф системасында төрлелек. Мәсәлән, безгә башка күрше мәктәптән генә бер укучы күчеп килә икән, аның белем дәрәҗәсе безнеке белән җир белән күк арасы. Анда кайсыдыр фән көчлерәк булырга мөмкин, бездә башка фән көчлерәк булырга мөмкин. Ягъни безнең дәүләтебездә менә аның стандартлары бераз үзгәрде. Укытучыларның эше шуның белән бәйле дә артты дип уйлыйм мин. Бу нәрсә белән бәйле? Һәрбер мәктәп үзенә күрә юнәлеш сайлыймы ул? Әллә аның методикаларын сайларга ниндидер иреге барлыкка килдеме? Һәм шуның аркасында бәлкем стандартлар юктыр бездә. Хәерле көннәр. Беренче сорауга җавап бирүдән башлыйсым килә. Рөхсәт итсәгез. Бүгенге көндә укытучыга карата мәгариф системасы нинди таләпләр белән чыга? Шуны минемчә башларга кирәк. Без, мәсәлән, мәктәп директорларынан башласак һәм югарыга кадәр укытучыдан нәрсә сорыйбыз һәм нәрсәгә өметләнәбез без. Ул да булса, укытучының укытучы булуы, аның табиб булуы, аның психолог булуы, аның инновацияләр белән идарә итә белүе, аның халык белән, әти-әниләр белән эшли белүе, булар барысы да профессиональ дәрәҗәдә, оста дәрәҗәсендә башкарырга тиеш дигән сорау белән чыгабыз без. Бик күп вазифалар йөкләмәдегезме укытучыга? Бу безнең система йөкләй һәм бер яктан бик әйбәт, чөнки бүгенге көндә укытучыдан да универсальрак һөнәр иясе юк дип уйлыйм мин. Икенче яктан, менә үзебезнең иҗади һөнәребезгә кайтып калсак, без шушы шартларда тулысынча иҗадилыкны тормышка ашырып бетерә алабызмы? Шушыннан башларга кирәк. Менә калса юктыр. Менә ул хисаплар белән һәм башкалар белән бик әллә нәрсә вакыт кала дип әйтә алмыйм. Минем классташ егет мәктәп директоры шулай ук, булай шыпырт кына сөйләшеп алабыз инде аның белән, моңзарларына. Әгәр дә укытучы үзенең һөнәренә тугры икән, һәм ул бу профессия белән дип әйтик, дәртләнеп яши икән, аңа барлык нәрсәгә дә вакыт җитәчәк. Кагаз эшендә башкарырга, әлбәттә, беренче чиратта балаларга тулысынча үзен багышлары һәм башкалар. Рамил әфәнде, менә икенче гимназиумда ул күптәннән шундый данлыклы татар мәктәпләренең берсе иде. Милли мәктәпләргә бүген киләләрме? Менә мин укыган вакытта безнең 4 параллель иде, сыйныфта 24 бала иде. Хәзер ничегрәк ситуация? Ничә параллель алдыгыз быел? Әти-әниләр бүгенге көндә, Аллага шөкер, мин тулысынча йөзе белән татар мәктәпләренә карата борылды дип әйтә алам дип саныйм. Бүгенге көндә менә гимназиягә без бер артлы 5-4 сыйныф алып киләбез, Аллага шөкер.
һәрбер сыйныфта 28-зар, 29-зар Арткан димәк? Укучылар саны Аллага шөкер артты. Димәк, биредә 100% дип әйтергә мөмкин, әти-әниләр аңлы рәвештә татар мәктәбенә үз балаларын бирәләр. Ләкин минем икенче сорауга җавап бирәсем стандартлар төрле. Мәктәп белән стандартлар төрле дип әйтү бәлки бик дөрес тә түгелдер. Монда нәрсәдән багышларга кирәк? Менә бүгенге көндә илдә нинди генә ситуация булуга карамастан мин шуны әйтер идем. Безгә үзебезнең мәгариф системасын чит ил мәгариф системалары белән, мәсәлән, Финляндия мәгариф системасы белән чагыштырып китерә кирәк дип саныйм мин. Менә Финляндиядә, мәсәлән, шулай дип әйтергә рөхсәт булса, түбән, ләкин ул чиракта ул түбән түгел, түбән күрсәткечле һәм иң югары күрсәткечле мәктәпләр арасында аерма зур түгел. Бу белем бирү сыйфаты? Белем бирү сыйфаты, гомумән нәтиҗәләр, менә безнең чиракта ул булыр иде. Бердәм дәүләт имтиханнары, олимпиада нәтиҗәләре, укытучыларның профессиональ конкурсларда катнашуы, иҗади конкурслар, фәнни конференциялар һәм башкалар. Шулай укучыларның инде әлбәттә өлгереше турында сүз бара. Әгәр дә безнең мәктәпләргә кайтып калсак, менә димәк олимпиада күрсәткечләре буенча гына аран димәк рейтингны алсак, беренче урында бара торган, мәсәлән, Казан мәктәбенең анда 100-дән артык күрсәткече, ахырда бара торган дип әйтик инде мәктәпнең бер дә, мәсәлән, күрсәткече республика яки Россия күләмендә булмаска мөмкин. Бу нәрсә белән бәйле, бу чынлыкта барлык мәктәпләргә дә минемчә игътибар бер булырга тиеш. Ягъни әлбәттә ул җирлектән тора, директорның үзеннән, аның администрация командасыннан, укытучылар командасыннан, ләкин менә мәктәпләргә бер тигез карарга кирәк дип саныйм мин. Мәктәпләргә бер тигез карыйлар микән? Мәгариф системасы турында сөйләшебезне рекламадан соң дәвам итәрбез. Таяну нуктасы студиясында укытучылар көне бәйрәм уңайыннан мәгариф системасы турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Мәктәпләрнең бер-берсеннән аерылуы һәм мәсәлән шәһәр мәктәбенең олимпиадалар һәм башка күрсәткечләре белән әйтик, ниндидер авылдагы урта белем бирә торган мәктәпнең күрсәткечләре бер 100 пунктка аерылырга да мөмкин дип сөйләштек. Чит илләрдә мәсәлән мондый аерма юк дип әйтәләр. Кайдан килеп чыга икән бу? Мөмкинлекләр аерыламы? Авылларга әйтегәндә бүтән төрле кадрлар кайтамы анда? Нәрсәдән тора бу? Бу сорауга минем берничә сүз белән җавап биреп китәсем килә. Менә әле генә коллегалар әйткән буенча, совет чорында укыткан укытучылар һәм авыл мәктәпләренә, шәһәр мәктәпләренә әле укып бетергән, килгән яшь кадрлар. Аларның эше белән совет чорында укыган укытучыларның эше, нәтиҗәсе аерылып тора. Шулай ук менә кайсыныкы төплерәк? Менә берсенеке төпле, икенчесенеке төпсез дип әйтә торган түгел. Чөнки һәрберсе алар үзенең эшенең остазы. Совет чорында укыткан укытучыларыбыз, алар менә ни әйтеп киткәнчә, коллегаларыбыз әйтеп киткәнчә, алар бур белән күбрәк укыткан. Яңа технологияларга алар әкренәп өйрәнә керделәр. Шулай бит. Ә инде хәзер килгән, укып бетергән югары уку йортын битереп килгән укытучыларыбыз, алар аны су шикелле эчә. Олы укытучылар белеп тә бетермәскә мөмкин. Минем әйтәсем килә, шул ук балалар белән эшләгән дәврдә һәрбер мәктәпнең күрсәткечләре төрле. Ул укытучылардан гына да тора торган әйбер түгел. Чөнки һәрбер якның, һәрбер мәсәлән район бар, авыл бар, мәсәлән поселок бар, һәрберсенең әле әти-әниләре дә бар. Шулай бит, аларның гаиләләре бар. Гаиләдә укытуга, балаларның тәрбиясенә караш та булырга тиеш дип саныйм мин. Чөнки укытучыларга гына бөтен эшне йөкләп бетерү, әйтик менә бөтен күрсәткечләрне генә куеп бетерү, минемчә икеле. Бәлкем күрсәткечләр артыннан куу да бардыр бу очракта. Университетларда ул бик киң таралган күренеш. Хәзер ярар инде ачылып килә башлады. Анда чит ил нәйләренә, журналларына чыгу, Скопуска кергән исемлеккә, шуның артыннан куу инде. Статьясы жүнлеме юкманын турында уйлаган кеше юк. Бәлкем мәктәп системасында да мондай тайпылышлар бардыр. Тайпылыш бар, чөнки ничек дип әйтим, мәктәпләрдә бүтән өлкәләр шикелле конкурентно способный булырга тиеш. Шулай бит, мәктәпләрдә бер-берсе янында конкурентно способный булырга тиеш. Күп чиракта шәһәр күләмендә безнең әти-әниләребез балаларны әйбәт мәктәпкә бирәбез дип илтергә тырышалар. Һаман да шуның рейтингын карыйлар. Ә бит бүтән мәктәпләрдә нәкъ сез әйткәнемчә эшне алып бара, анда шулай ук гади укытучылар эшли. Әз генә
ниндидер көз җитеп бетмәскә мөмкин. Менә сез тагын бер бик мөһим фикерне ассызыкладыгыз. Сез әйттегез, гаиләдә менә ничек тәрбия бирәләр, укуга ничек карыйлар, шулай була дип. Минем шәхсән үз фикерем, минем балам да мәктәптә укый. Мәктәптә хәзер юнәлеш бирәләр кебек кенә укытучылар. Күбесе өйгә кайта. Шул ук бердәм дәүләт имтиханнарына әзерлек тә репетиторлар аша бара. Шул ук ниндер өй эшләре бик күп бирүдә, ул шулай әти-әниләр ярдәме белән башкарыла. Менә сез алай уйламыйсызмы? Бәлки мин ялгышамдыр. Укытучы, әйе, ул юнәлеш бирүче генәме, әллә инде төпле белем бирүче кешеме? Хәерле кич. Мин инде 50% бу сүз белән килешәм, 50% килешмим дип әйтергә мөмкин. Эшләр инде безнең дөрестән дә күбрәк бирелә. Әти-әниләр, мин үзем дә сезнең сыман әни буларак, 2 улым бар, аларны бергә эшләрен бергә эшлибез. Әти-әнинең ярдәменнән башка балалар эшен эшли алмыйлар, чөнки инде аның авырлыклары дөрестән дә зур. Мин хәтерләмим, минем белән кемдер иш эшләгән. Әтидә безнең белән иш эшләми. Ягъни мәктәпкә Егыларга килгәндә, егылар инде репетиторларга әлбәттә 11-нче сыйныфлар йөриләр. Ансыз мөмкин түгел, чөнки инде ул үзегез беләсез, 10-нчы, 11-нче сыйныфта мәктәптә укытуына җитеп бетми. Чөнки анда программа башка төрле егыда. Ега ни өчен кирәк балаларга? Ул бит инде институтка керер өчен, бал алыр өчен. Күбрәк бал алган саен, баланың яхшырак институтка керүе күбрәк. Шуңа күрә инде балалар тырышалар һәм әти-әниләре балаларын бирергә тырышалар күбрәк репетиторга. Бу инде укырга дип йөрү түгел, егыны биреп чыксын дип бар инде. Егыларын күбрәк бал җыйсыннар өчен, әйе. Ләкин инде монда баланың шулай ук үзендә дә булырга мөмкин. Кайбер балалар менә мәсәлән табигатьтән бирелгән дип әйтергә була инде. Үзләре шундый акыллы балалар, алар репетиторга да йөрмәскә мөмкинләр. Минем инде менә узган елны мин үзем АГЕГ өчен җавап бирәм. Узган елны безнең Мөслимова Эвелина исемле кызыбыз 299 балга бирде. Ул репетиторларга артык йөрде дип әйтмәсем, ул инде үзебезнең мәктәптә укытучылар белән әзерләнеп, үзе өстәмә әзерләнеп, вебинарлар тыңлап, үзе шулай итеп биреп чыкты. 299. Инглиз теленнән аң бары тик бер генә бала җитмәде, бер хата җибәргән, 300 баласы иде аның. Менә аңа ул табигатьтән бирелгән дип әйтәсем килә. Шул бу кагыйдәләрдән искәртмә буларак кына инде. Әйе. Сезнең фикер аңлашылды, безнең иптәш директор бик кызарып тора. Дулкынлана. Әйбер бар. 2 куянны бер юлы тоту мәсьәләсенә килгәндә, бер дәүләт имтиханнары һәм инде менә кадрлар мәсьәләсенә. Менә әгәр дә без бер муниципалитетны алсак, Рузалия Фанды безнең Биектау районынан, мәсәлән, Киров, Мәскәү районынан, коллегалар шулай үзләренең районнары килде бит инде. Ничек шишергә була. Мин бүген көндә укытучы, тулысынча укытучы дип әйтер идем. Бу сорауга җавапны, чөнки менә мәсәлән безнең гимназиядә шулай кабул ителгән, без үзебез чынлыкта укучыларыбызның репетиторга йөрүенә каршы. Мин моны 100% әйтәм. Ни өчен? Менә кемдер мәсәлән исемен әйтә алмыйм, фәлән ул мәсәлән, ул бит 100% бала өчен янып тормый. Аның менә бу бердәм дәүләт имтиханына әзерләүче сыйныф җитәкчесе, предмет укытучысы, чөнки аның өстендә контроль бар, завуч исемле, аның өстендә бар контроль директор исемле, һәм әлбәттә инде ул үзенең шын һөнәр иясе икән, ул әлбәттә үзенең баласының балы егесе өчен бердәм дәүләт имтиханы өчен кайгыртачак. Репетитор ул акчасын ала, сәгатен уздыра. Репетитор ул билгеле бер хезмәт күрсәтә, аның бар сәгате, аның бар түләве, һәм аның иң кайгырта торган әйбәре ул түләү. Мин аның менә ниндидер баланы балга ирештерү 100% максат дип әйтмәс идем. Менә бер дәүләт имтиханнарын сезнең мәктәптәге балалар ничегрәк бирә? Чөнки күп әти-әниләр яшерен батырын түгел, татар мәктәпләренә БДИ аркасында бирмәү менә шундый карарга киләләр. Рөхсәт итсәгез, сорауга җавап биреп бетерсәм, менә муниципалитетларга килсәк, әйткән идем бит, менә бүген көндә барлык мәктәпләргә дә бер тигез шарт тудыра кирәк. Моны ничек шишергә була? Менә мәсәлән, Киров, Мәскәү районында сүз дә юк, менә дигән мәктәпләр җыелган. Шулар арасында республиканың, хәтта Россиянең анда беренче 50-генә керә торган мәктәпләр. Шулай бит.
Менә бу мәктәпләрнең егыга бердәм дәүләт имтиханы әзерләү тәҗрибәсен, олимпиадаларга әзерләү тәҗрибәсен, димәк, аларда шушыңа туры килә торган тәңгәл кадрлар да бар. Һәм анда шушы системада булдырылган. Ник соң шушы системаларны башка мәктәпләргә үзләренә алмаска һәм бу мәктәпләргә ник соң уртаклашмаска? Хәтта менә районның, димәк, күрсәткечен тулысынча бер тигез күтәрергә уйлыйбыз икән, без шушы мәктәпләргә мөрәҗәгать итеп, мәсәлән, 11-нче сыйныф укыта торган укытучыларга семинарлар истәмәйме, егыга бердәм дәүләт имтиханын ничек әзерләргә, укучыны ничек анда Россия этабындагы олимпиадага әзерләргә, нәкъ шушындый тренинглар, курслар җитеп бетмибез. Анда бүлдереп шуны сөйләсе килә, димәк, сез тәҗрибә уртаклаша алабыз дип әйтәсез икән. Ул бер генә секунд уртаклаша алабыз дип әйтәсез икән, ул тәҗрибә системага салынган булырга тиеш. Ягъни бу теге искәрмә булган балалар аркасында күрсәткечләр күтәрелү түгел. Нинди балалар килсә дә елдан елга брук стабиль тотрыклы нәтиҗә күрсәтеп барыр дигән сүз. Һәм бер районның күрсәткечләрен шулай бирергә була. Менә дигән алдынгы мәктәп, никсен аның тәҗрибәсен алып, системага салып, шул рәвешле әзерләмәскә соң башка мәктәпләрдә дә. Зөлфия ханым, менә сезнең тәҗрибәне, шулай системага салынган тәҗрибәне сорап, җыеп алып башка төбәкләргә тараткан очраклар булдымы соң? Район күләмендә семинарлар үткәрелә. Шул семинарларда чыгышлар ясыйбыз. Үзебезнең мәктәпләргә киләләр. Эш алымыбызны күрсәтәбез, өйрәнәбез, уртаклашабыз, бер фикергә киләбез. Күрсәтерлек, мактанырлык нинди нәтиҗәләр бар сездә мәсәлән? Укучыларыбыз бердәм дәүләт имтиханнарын ел сайын биреп киләләр. Үземнең фәннән укучыларым бик уңайлы билгеләргә бирәләр. Менә соңгы елда иң зур балым 93 балга бирде химиядан. Калган фәннәрдән дә балалар, югары баллар җыялар. Шунысында әйтик, сездә укыту татар телендә бар. Татар телендә укыйбыз, татар мәктәбе без татар телендә белем алабыз, имтиханнарга әлбәттә рус телендә шөгыль әзерләнәбез. Интернет селтәрләрен дә кулланабыз, файдаланабыз. Сез каршы килдегез бугай нәрсәгәдер? Каршы килүдән генә түгел, менә бераз гына авыл мәктәбе һәм шәһәр мәктәбе дип бүлебрәк карадык монда. Мин мәсәлән үзем авыл мәктәбендә укыдым. Әлмәт районы Шупай мәктәбендә. Безнең бөтен мөмкинлек бар иде. Иң беренче компьютерлар безгә кайтты. Безнең биология фәненнән, химия фәненнән, бөтен препаратлар, нинди генә опытлар ясамый идек. Һәм бүгенге көндә дә, мәсәлән, авыл мәктәпләренең кичкенә авылларда кыскара икән мәктәп, ул бит инде әриләндереп куядыр ачыла дигән сүз. Һәм алар һичшиксез тәэмин ителә. Бөтен мөмкинлекләр дә бар авылда. Ләкин менә нәтиҗәләр мәсьәләсендә мин бераз гына каршылыклы сүз әйтәсем килә. Ни өчен? Чөнки авыл мәктәбендә, хәтта район үзәгендә дә укытучы санаулы бала белән эшли. Санаулы бала дигәнем бер дистәгә хәтле. 7, 8, 9 бала булыр һәм әлбәттә. Классларда, сыйныфларда балалар әз. Мәсәлән, шәһәр мәктәбендә укытучы ул инде 30-35 баланы бер юлы әзерли. Һәм күрсәткечләр әлбәттә аерыла. Рузәл әфәнде, сезнең мәктәптә дә укыту татар телендә барамы? Юк, безнең рус мәктәбе рус телендә бара укыту. Татар класслары инде татар тәрбия белән тәрбия эшен алып барабыз татар классларында. Менә бердәм дәүләт имтиханнары темасын ябыр өчен сезгә Рамил әфәнде тагын бер сорау. Бердәм дәүләт имтиханнарын сезнең балалар ничегрәк бирә? Мин үзем дә 2нче гимназия тәмамлаган кеше, татар гимназиясын бетереп, мин рус журналистикасын кызыл дипломга тәмамладым. Һәм миңа бернинди татар мәктәбендә укуым берничек тә кумачауламады. Хәзерге әти-әниләр балаларын татар мәктәбенә бирергә курыкмыймы? Мин бу сорауга булай дип җавап бирер идем. Хөрмәтле коллегалар, хезмәттәшләр, үзем 2нче татар гимназиясында күптән түгел, җитәкләвем дип әйтим инде, директор булуым. Һәм бу сорау миндә кайгырта иде. Биредә барлык фәннәрендә ана телендә, татар телендә укып, балалар имтиханны ничек рус телендә тапшыралар. Безнең Казанда шундый яхшы гадәт, гореф-гадәт бар дип әйтик. Имтиханнарга директорлар үзләре озаталар балаларны, укучыларын чыгар сыйныфларны. Менә балаларны озатабыз, чыкканнарын көтеп торабыз. Бер генә укучының да әле менә үземнең тәҗрибәдә чыгып, абый, мин бердәм дәүләт имтиханының кимнарын аңламадым дигән шундый тәнкыйтьләү юк иде. Бу нәрсә дигән сүз? Аллага шөкер, система әйбәт эшли. Без дөрес юлда барабыз. Әти-әниләр дә инде тулысынча ияләшеп бетте бу системага. Димәк, законлы рәвештә дә без 9 ел буе баланы ана телендә укытып, инде 10-11 сыйныфта бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнгәндә 2 телне кулланабыз. Укучыларыбыз 2 телдә дә фәнни белем белән дип әйтик, фәнни белем белән идарә итә алалар.
Алга таба да шулай булсын. Инде укытучылар дәрәҗәсе турында без хәбәрләр чыгарылышыннан соң сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Тагын бер кат хәерле кич. Таян ноктасы студиясендә укытучылар көненә багышланган бәйрәм чыгарылышы. Без тапшыруның беренче өлешендә күбрәк шу һаман да укытучы дип аның өстенә бөтен җавапчылыкны үя башладык. Балалар турында сөйләшик әле. Зилә ханым, балалар бүгенге замана балалары ничегрәк үзенчәлекләре бармаларның. Менә шәхсән минем күзәтүләр буенча, хәтта менә шу урта мәктәпне алабыз икән. Әйтик 5нче сыйныф белән 9нчы сыйныф балаларының холкы арасында, кызыксынулары арасында, теге җыен трендлар һәм башкалар арасында да бик зур аерма бар миңа калса. Менә бу бүленеш сезгә сизеләме һәм укытучылар ничек өлгереп баралар артыннан? Әлбәттә, балалар хәзер үзгә, алар инде барсы да гаджет дөньясына, шушы заманча технологиялар, заманча шушы уенчыкларга мөккибән киткәннәр. Әгәр инде укытучы игътибар итмәсә, мәсәлән, тәнәфестә, алар менә 30 баланың берсе дә баш күтәрмичә тәнәфестә шул телефонда утырачак. Безнең замандагы шикелле коридорда шавып йөрү юк. Шавып йөрү юк, тынычлык, барсы да моналай итеп капланып утыралар алар. Моның сезнең эшкә нинди йогынтысы бар? Ул балалар белән авырракмы? Аларны юлкып алуы, җәлеп итүе авырракмы бүген? Аларны әлбәттә юлкып алырга кирәк, җәлеп итәргә кирәк. Мин менә һәр балалар белән тәнәфестә ниндидер уеннар оештырам, шуш телефоннарыннан аерылсыннар өчен. Чөнки мине бик нык борчый шушы телефонда аларның атышып утырулары, бер-берсе белән аралашмаулары. Мен алар WhatsApp аша гына аралаша, мессенджерлар аша аралаша. Менә алар янәшә утыралар, ләкин бер-берсенә SMS язышып аралашалар. Төркемдә аралашалар сыйныф белән. Мин аларны шуңа күрә бергә интерактив уеннарга җәлеп итәм, аралашырга өйрәтәм, сыйныф сәгатьләрендә аралашырга өйрәтәм. Чөнки балаларга аралашу җитми. Игә ата-аналар җыелышларында һәр вакыт балаларыгыз белән сөйләшегез, көндә сөйләшегез дип һәр вакыт әйтеп киләм. Белем алуга ихтияҗ балалар белән эшләүе авырайдымы соң? Мәсәлән, 90нчы елгы балалар бар, 2000нчы елгы, 2020нчы елгы балалар. Менә кем белән эшләүе җиңелрәк, рәхәтрәк иде? Элекке балалар белән эшләүе рәхәтрәк иде. Аларда беренчедән укытучыга хөрмәт күбрәк иде. Хәзер инде информацион системаларда, ата-аналарда укытучыга хөрмәтне киметтеләр. Шуңа күрә без инде үзебез шушы хөрмәтне яулап алырга тиеш. Үзебезнең эшебез белән, үзебезнең укымышлылыгыбыз белән, үзебезнең шушы заманча технологияларны балалардан да күбрәк белүебез белән. Бәлки балалар түгел, аларның әти-әниләре укытучының дәрәҗәсен төшергәндер. Сез шулай уйламыйсызмы? Ата-аналардан түгел. Җәмәгать элек бит бердән-бер мәгълүмат чыганагы мәктәптә укытучы иде. Bütün kişi укытучының авызына карап тора иде. Ул нәрсә әйтер, нинди яңалык алып килер, политинформациядә нәрсә сөйләр апабыз, нишләрбез, алга таба кая барабыз. Укытучы бердән-бер чыганак иде. Хәзер балаларны шул хәтле җолка менә бу bütün яңалык. Алар кайсына игътибар итәргә белми. Һәм менә шуңа күрә дәрестә дә бала онтылып китә. 3 тапкыр әйтмичә балага, ул әле сиңа карамый. Әгәр дә бала белән дәрестә караш тоташмый икән, белемне биреп булмый. Шуңа күрә һәр бала минем күзгә карамый икән, мин дәресне туктатам. Баланың күзе синең белән караш белән тоташканда гына. Чөнки аларны шул дәрәҗәдә менә шушы төрле йолкыну, төрле яктан мәгълүмат һөҗүме басып алды. Дөрестән дә бүгенге көндә ирек кая кереп укысан да ирек дигән әйбер. Балалар белән, ата-аналар белән укытучы арасында Элемтә барлыкка килсен өчен иң беренче ата-ананы мәктәпкә җәлеп итәргә кирәк. Алар белән шаралар үткәрергә кирәк. Менә шул шаралар күмәкләштерә, дуслаштыра һәм инде үз баласын башка балалар белән чагыштыра, ни дәрәҗәдә аның баласы белемле, ни дәрәҗәдә ул актив, ни дәрәҗәдә ул дөрес фикерле. Менә күмәк шараларының булуы бик кирәк дип уйлыйм. Мин сезгә каршы килер идем, чөнки хәзер әти-әниләр артык актив, артык мәктәп эшчәнлегенә тыкшына.
Сез шулай уйламыйсызмы, Лилия ханым? Сезнең белән шулай ук бик тә килешәм. Сез менә әйтәсез, балалар үзгә дисез. Хәзер әтәйнләр дә үзгә. Алар дөрестән дә белә, алар үзләренең хокукларын белә, алар тикшерергә алар бөтен әйберне шулай, бөтен мәгълүматны интернеттан табалар, бөтен әйберне үзләренә алар нәрсәдә дөрес, нәрсәдә дөрес түгел икәнен алар белмиләр. Алар нәрсәдә дөрес, нәрсәгә хокуклары бар, бөтенесен беләләр һәм мәктәпкә иң беренче чиратта киләләр. Ләкин монда мин нәрсә әйтәсем килә, монда бу очракта мәктәп ул әтиләрне контрольдә тотырга кирәк. Яклау тапмый, андый әйбер бар. Мәктәпне бер яктан да якламыйлар. Действительно поддержкасы юк аның мәктәпне. Чөнки менә нинди генә ситуация булмасын, бала белән берәр случай булса, мәсәлән инде, конфликт булганмы, иң беренче кая киләләр, мәктәпкә киләләр. Һәм мәктәп гаепле була. Менә бу очракта мин нәрсә әйтәсем килгән инде, мәктәпнең иммунитеты юк. Аңлашылды. Менә сезгә өстәп бер сорау бирәсе килә. Менә шушы балалар төрле әти-әниләр башка төрле дип әйттек бит инде. Бигрәк тә авыл мәктәпләренә килгән вакытта, безнең әтиләр заманында алар мәктәпләрдән трактор йөртергә танаклык права алып чыкканнар, алар һөнәрле булып чыкканнар. Хезмәт тәрбиясе әле безнең заманда да бар иде. Бәрәңгене үзебез утыртабыз, үзебез алайдык һәм үзебез ашый идек, иң мөһиме. Мин тә әлеге дә баягы дус егеттән, классташ егеттән шок каттым ишетеп, бүгенге көндә хәтта авыл мәктәпләренә дә кайдандыр китереп, кайтартып ашаталар. Һәм ул теге катырылган ит, менә шундый әлбәттә стандарт, ләкин үзләре үстергән әйберне, димәк, алар үзләре ашый алмый, куллана алмый дигән сүз. Булар мәктәптән юкка чыгу, бер төрле тәрбияви функцияны алып ташламадымы икән мәктәптән? Беренче чиратта тәрбияви функцияны алып ташлый. Авыл мәктәпләрендә әйтик барыбер шулык чигендер, кишер, суган, бәрәңге утырту бар, әле дә бар. Чөнки һәрбер мәктәпнең үзенең кичкенә генә бакчасы бар. Шулай бит. Ләкин барыбер ашамыйлар инде. Ашау мәсьәләсенә килгәндә, хәзер инде ашарга ярый. Роспотребнадзор санэпидемстанциядан рөхсәт язуы алып, аны тикшертүгә алып барып, шушы үзебез утырткан әйберләрне рөхсәт кәгазе алып кайтканнан соң, без аны куллана алабыз үзебезнең ашханәләребездә. Ул эш бара. Ул эшне кулланырга мөмкин, аның шул теге җаен гына табырга кирәк. Дип саныйм мин. Җаен эзләгәнче инде кеше барып кына тормый инде рәсемгә. Барып кына тормый, инде менә бу әти-әниләр белән әти-әниләр турында берничә сорау бирдегез, шуңа җавап итәсем килә. Балаларны тәрбияләү хәзерге заманда авыр дип әйтәбез, гаджетлар менә коллегабыз әйтте, шулай бит, уйныйлар, күп утыралар дибез. Тагын бер кичкенә генә бер искәртмә дип әйтим инде. Әти-әниләр менә өйдә, гаиләдә сөйләшү, әңгәмә барышында балалары янында укытучылар турында сөйләшмәсеннәр иде. Менә бу минем бик дөрес бит. Алар һаман шул укытучыны, шулык әйтик, бер авыл җирлегендә булырга мөмкин, ул районда булырга мөмкин. Алар шул укытучыны барып белә, алар шуның турында сөйли. Алар аны бүтән яктан ачалар. Бүтән яктан ачалар, укучы бала, ул аның баласы аны тыңлап тора. Аннары баргач, аның нинди укытучының дәрәҗәсе ул бала каршында булырга мөмкин. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, әти-әниләр сөйләсәләр дә, балалар янында мәктәпнең проблемаларын сөйләшмәсеннәр. Аерым укытучы янына килеп, проблемалар бар икән, мәктәпкә килеп шишсеннәр иде. Бала ишетмәсен иде. Ул бит укытучы булып калырга тиеш бала каршында. Альберт, менә син хезмәт тәрбиясе турында әйттең. Хәзер минемчә хәтта тактада сөртергә кушмыйлар бугай балаларга. Бу шулаймы, юкмы? Ничегрәк? Менә сездә Зилә ханым ярыймы сөртергә? Менә 8нче сыйныфта класс җитәкчесе булып торам. Минем балалар идәндә җыва сыйныфта, чөнки җыештыручы юк мәктәптә, килмиләр эшләргә. Тактада сөртәләр. Монда инде ата-аналар белән ничек эшне алып барасың, шуннан тора. Ул мәктәпкә менә җыештыручы килми икән, димәк, ул бит инде хезмәт шартлары белән яки хезмәт хакы белән канәгать түгел дигән сүз. Менә хезмәт хакы да начар түгел. 40 меңләп ни алалар, эш хакы алалар. Ләкин бер кешенең дә җыештыручы буласы килми. Укытучылар арасында да андый кеше юкмы? Менә хезмәт хакы да әйбәт түлиләр. Ләкин укытучы булырга теләүчеләр аз дип әйтә алабызмы без бүген? Аз, хәзер яшьләрнең бик киләсе килми, чөнки эш авыр диләр, хезмәт хакы аз диләр. Менә эше авыр, җаваплылык күп, кагаз эше дә бар, түләүе ничегрәк, хезмәт хакы ничегрәк? Коллегалар, ярыймы әйтеп китсәм? Менә монда яшь белгечләргә, әле генә мәктәпләргә килеп эшли башлаган, эшчәнлеген башлаган укытучыларга мөрәҗәгать итәсем килә беренче чиратта. Чынлыкта бу ниндидер истәме мактау түгел.
Ләкин үзебезнең республикабызның гына грант сәясәтенә әйләнеп кайтсак, шунлыкта бик яхшы шартлар тудырылган. Безнең бәлки монда мәктәп белән яшь белгеч арасында ниндидер дөрес эш алып бару җитеп бетмидер. Бүгенге көндә яшь белгечләргә төрле грантлар әйтүем буенча, аннарсын төрле призлы фондлар бар, шулай бит име, төрле конкурслар бар. Әгәр дә укытучыны без менә укырга килгән шәптән, укытырга килгән шәптән шушы әйберләрнең барысына өйрәтеп, аңа күрсәтеп җибәрсәк, монда мәктәп администрациясенең эшеннән күп нәрсә тора. Бүгенге көндә хәтта яшь әле генә килгән белгеч тә минемчә әйбәт кенә яшәп китә. Эш кораллары табарга мөмкин, мөмкинлекләр табарга мөмкин шуннан да. Чөнки бүгенге көндә профессиональ конкурсларда алар призлы фонд белән баралар. Һәм инде син уңышлы чыгыш ясаган очракта шулай ук үзеңә тиешле әйберне алып китәчәксең. Менә укытучыларның килү-килмәвенә мин монда бер әйберне әйтер идем. Безнең бүгенге көндә әйбәт булыр иде, әгәр дә университет белән мәктәп арасында берәр тагын проект дип әйтик инде булдырсалар иде. Остазлык мәктәбе дип әйтимсең. Бүгенге көндә яшь белгечләр университетны тәмамлаган нәрсәгә дә килмиләр. Без бит инде менә әйтәбез, кагаз ише күп, бюрократия һәм башкалар. Менә бу әйберләрне ничек җиңеп чыгарга өйрәтүче кеше юк. Кертеп җибәрү, эшкә, профессиягә кертеп җибәрү. Моны әлбәттә. Бүгенге көндә яшь белгечләр алар кемнәр? Алар хәтта кызганча каршы эш программасында белмиләр нәрсә икәнлеген. Мәктәпкә килгәндә моның белән шөгыльләнә завуч, моның белән шөгыльләнә директор яки методист һәм мәсәлән метод берләшмә җитәкчесе. Әгәр дә без яшь белгечләрне тагын бер кат әзерләп, димәк, килгән шәпкә 1 сентябрьгә аны инде 70-80%-ка профессионал иттереп әзерләй алсак, минемчә күбрәк кеше йөзе белән борылыр иде мәгариф системасына. Педагогик практикада да бит әле. Яшь белгечләр ни өчен мәктәпкә килми? Без рекламадан соң сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Укытучы һөнәре һәм аның дәрәҗәсе турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Без яшь белгечләрне һөнәргә кертеп җибәрү турында сөйләшә башладык. Һәм моңа кадәр бит әле килеп эшкә урнашканчы, өлкәнрәк курсларда укыган вакытта практика дигәннәре дә бар. Сезнең педагогик практика бик әһәмиятле бу очракта. Менә без укыганда һәм мин үзем методиканы укытканда, без бит 3нче курстан башлап инде педагогик практикага җәлеп ителәбез. Ягъни мәктәпләр белән таныша башлыйбыз. 4-5 курста 2 ай дәвамында без шатырдатып мәктәпләрдә укыта идек. Менә 18-нче гимназиядә мин педагогик практиканы уздым. 2 ай дәвамында. Һәм һәр дәресне укыта идек. Бүтән план конспектларыбыз языла иде. Ата-аналар җыелышларында да катнаша идек. Бүгенге көндә менә бераз гына безнең педагогик белгечлек алучы студентларга андый таләп куелмый. Килеп 1-2 дәрес укытып караса, аңа инде укытучы дигән мөһер сугыла. Бу бик кызганыч. Ул аны тотып та карый алмый, укытучының бүтән мөмкинлеген, бүтән тәмен һәм кайтып китә, кол койдырып бүтән характеристикаларына. Һәм шуның белән бетә. Димәк, вуз безнең бераз гына югары уку йорты укытучыларны әкренләп мәктәпкә тәгәрәтеп төшерә башласын иде. Мәктәптә остазлар кирәк инде, һич шиксез, аларны кабул итеп алучы. Яшь белгечләр җитәрлекме, кайталармы авыл җирлегенә, район җирлегенә һәм китүчеләр дә күпме? Район җирлегендә яшь белгечләребез артык күп түгел. Аз дип әйтеп булмый, чөнки районда яшәгән яшьләребез шушы район мәктәпләренә, авыл мәктәпләренә үзенең торган урынына кире кайталар. Аңа карамастан барыбер укытучылар, кадрлар җитмәүчелек бара әле дә. Чөнки дөрестән дә безнең, мәсәлән, менә мин үземнең мәктәбем буенча гына әйтеп китәсем килә. Безнең укытучылар олыгаеп килә, математика, рус теле укытучылары, бүтән фән укытучылары, яшь кадрларны җәлеп итү бик авыр. Чөнки алар анда юлын саныйлар,
килә яшь укытучы, аңа сәгатьләрен җыеп карыйсың, хезмәт хакы юк, ул әйтә тегендә мин сменныйга барып эшләп кайтсам, мин күбрәк хезмәт хакы алам ди. Чөнки аны да аңлап була, ул гаилә кырган ир заты, аңа гаиләсен ашатырга, җирдергә кирәк. Анда уже профессионализм дигән әйберне уже ничек дип әйтим, ул аны онытып тора, читкә куеп тора. Аларын да аңлап була. Шуңа күрә менә яшь кадрларга хезмәт хакы мәсьәләсен иң мөһиме күтәрергә. Дөрес, Рамил әфәнде әйтте, яңа проектлар кертергә, катнашырга, грант поддержкаларын алырга, анысы да әйбәт. Ләкин ул бик авыр юл. Ул пока бик авыр юл, чөнки башлаганда, адымны башлаганда ул укытучыга менә алдык, менә мәсәлән, быел да без яшь укытучы алдык, аның сәгатьләре юк. Аның әле әз генә балаларда эштәп булмый аңайма, чөнки ул эш күрсәтмәгән, аны да игътибарга алырга кирәк. Шуңа күрә менә яшь укытучыларны ничек тә тотарга, ничектер җәлеп итәргә бер уй фикергә килергә иде. Чөнки элек менә Совет чорында эшләгән укытучыларны әйтеп китәсем килә, ул вакытларда менә сезнең чорда дип әйтәсем килә инде, укытучыга, ир затына, укытучысына әйтик, ниндидер ул вакытта газ булмаган утыннар биргәннәр, тагын нәрсәдер биргәннәр. Ул вакытта коммуналь түләүләрендә планга керткән булганнар. Менә хәзер элегрәк безнең чорда инде ул менә тормыш шундый булса да, әйтеп китәсем килә, ирләрне мәктәптә калдыру өчен армия сафларыннан мәсәлән ничектер алып калганнар. Менә ул мәсьәлә авыл укытучысына бар янды. Авыл укытучысына бар янды мәсьәләләр. Хәзер менә ниндидер бер юл табып, яшь укытучыларны, яшь ир затларын калдыру өстендә эшләргә, аеруча эшләргә, чөнки бик зур проблема бу. Бу аңлашыла, ләкин менә тәҗрибәле кадрлар дип әйткән вакытта, менә аларны да бик теге спис әйтәсе килми. Тоташа әйткән вакытта, тапшыру башында 1966 елдагы теге Парижда узган хөкүмәт ара конференция турында юкка гына әйтмәдем. Анда бик кызыклы тезислар һәм фикерләр җиткерелә. Мисал өчен, укытучылар иң югары квалификацияле һөнәр ияләре, иң югары квалификацияле кадрлар санала. Дөрес әйтеп узды, психолог та, укытучы да, тәрбияче да, табиб та һәм башкалар. Ләкин шул югары квалификацияне саклап тору өчен укытучыга үзенә даими рәвештә укырга кирәк. Менә бүгенге көндә без әйтәбез бит инде, яңалыклар керә, өлгерергә кирәк дип. Сезне кемнәр укыта? Менә ул укытучылар өчен остазлар мәктәбе бармы ул тагын? Һәм нинди мөмкинлекләр бирә бүгенге көндә? Кайсыгызның тәҗрибәсе бар бу? Федераль һәм региональ дәрәҗәдә чынлыкта остазлык юнәлешендә бик күп кенә программалар бар. Ләкин шул вакытта бер әйберне исәптә тотарга кирәк, без балалар белән эшлибез. Балалар белән эшләгән рәвештә менә бигрәк тә укытучылар, бу yerдә булганнар, алар барысы да 30 сәгать беләндер. Әгәр дә инде сорау бирсәк шундай име, 30 сәгать белән укыткан укытучыга инде һәм бигрәк тә күңелен биргән укытучыга үз балаларын калдырып, мәсәлән, башка шәһәрләргә чыгып китеп, бу семинарларда, конференцияларда катнашу әзрәк авырга туры килә. Ул вакыт уздыр, вакыт югалту инде дөресен әйткән. Вакыт югала, ләкин аның эффекты бар. Андый остазлык программалары әйбәт эшли. Һәм әгәр дә республикага килеп китсәк, Казан күләмендә дә, республика күләмендә бик күп чаралар бу юнәлештә уздырыла. Ләкин шуны исәптә тотарга кирәк инде, әлбәттә, укытучы моңа һәр вакытта да алынмаска мөмкин үзе. Менә класс җитәкчесе буларак, Зилә ханым, сез балаларны калдырып, ел сайын укырга бер җиргә барып кайта аласызмы? Безне Казанда укыталар. Каядыр барасы юк. Без 3 ел сайын укып торабыз. Әле Зилә ханым күптән түгел генә әйләнеп кайтты Пятигорскидан. Сез анда ел укытучысы 2022 бәйгесендә катнаштыгыз. Ничегрәк укытучыларның нинди моңзарлары бар? Гадәттә берәр кая китсәң, аннары Татарстанга, Казанга кайткач, бездә әле яхшы икән, бездә әле тәртип икән дигән фикергә киләсең. Сез дә шундый фикер белән кайтмадыгызмы? Шундый фикер белән кайттым. Казаныбыз иң яхшысы икән. Татар теле иң матуры, иң аһәңлесе икән дигән уйлар белән кайттым. Бездә игътибар да күбрәк икән туган телгә дигән. Укытучыларның моңзарлары бармы? Укытучыларның моңзарлары бар җирдә бер инде туган телләргә игътибар юк. Акча, хезмәт хакы, игътибар җитми, балалар тәртипсез, эш авыр, кагаз күп. Бөтен шул 85 регионнан килгәннәр иде. Барсында да шул бер кайгы. Зөлфия ханым, сезнең тәҗрибәгә килсәк, ничегрәк сафта тору? Үзем авыл укытучысы 2022 конкурста катнаштым һәм 3нче призлы урын алдым. Бу конкурслар тәҗрибә арттыру турында сүз. Тәҗрибә арттыру буенча шулай ел сайын 3 елдан 3 елга курсларда булабыз.
вебинарлар карыйбыз, һәм инде конференцияләрдә катнашабыз. Онлайн булса да конференцияләрдә катнашабыз, үз фикерләребезне җиткерәбез, түгәрәк өстәлләрдә фикер алышабыз. Менә шулар. Бүгенге көндә укытучы ни дәрәҗәдә ирекле һөнәр иясе икән? Менә академик ирек дигән төшенчә бар. Ягъни методикалар сайлаган вакытта, дәреслекләр сайлаган вакытта бу өлкәдә укытуны ничек алып барырга кирәк икәнлеген укытучыдан да яхшырак белүче кеше юк. Дәүләттә стандартларда ничек кенә әйтеп язылса да, нинди генә кануннар төшсә дә, теге кырда эшләүче кеше укытучы бу уңайдан ни дәрәҗәдә ирекле хис итә хәзерге заман укытучылары үзен? Мин мәсәлән бик ирекле дип саныйм бу мәсьәләдә. Чөнки бит методиканың култыклары, тыкрыклары бик күп. Аның үз кыйблаңа туры килгәнен сөйлисең, кайсы яхшырак нәтиҗә бирә, шунысы буенча барасың. Үзем дәреслекләр авторы буларак та, авторлык программалары авторы буларак та әйтә алам. Менә ул бит инде безгә дәүләт төрле стандартлар тәкъдим итә. Ләкин бит ул стандартларны без барыбер дә үзебезнең җирлеккә яраклаштырабыз. Мәсәлән, бер мәктәптәге укучылар белән икенче мәктәптәге, мәсәлән, Россиянең башка субъектындагы укучылар чагышмый. Алар һичшиксез аерыла. Шуңа күрә инде бигрәк тә менә туган тел укытучылары, безнең җирле фәннәребезне укытучылар, тарих укытучылары, алар инде алдарга бирмәс. Без бу мәсьәләдә ирекле. Дәреслек инде кайбер укытучылар һичшиксез аны законлы документ менә аннан уңга да, сулга да тайпылырга ярамый дип кабул итә. Ләкин, хөрмәтле коллегалар, алай түгел. Без стандартны барыбер дә тотабыз, ләкин дәреслектән чыгып та шактый гына укытырга тиеш бүгенге көндә. Иҗади эштән курыкмаска гына. Рәхмәт, бик зур инде нәтиҗәләр ясар вакытта килеп җитте. Укытучының дәрәҗәсен күтәрүдә нәрсә таяну нуктасы булып торырга тиеш. Һәрберегездән дә җаваплар көтәбез кыскача гына. Укытучыларның дәрәҗәсен күтәрүдә мин нинди генә бер генә ачкыч күрмим чынлыкта. Бер генә асыл. Монда һәр яктан да килергә кирәк әлбәттә. Үзебезнең мәгариф системасына беренче чиратта, хәтта менә үзебезнең бер мәктәпне генә алсак та директорга да тукталырга мөмкин монда. Әлбәттә, директорның җитәкче кешенең нинди шартлар тудыру, аның үзенең укытучылар белән ни дәрәҗәдә оста, профессиональ рәвештә шөгыльләнүен исәпкә алырга кирәк. Әгәр дә инде мәгариф системасына килгәндә, менә дөрестән дә Рүзәл әфәнде белән дә килешеп китәм мин. Монда беренче чиратта яшь белгечләрне җәлеп итү һәм инде ир-егетләрне җәлеп итү өстендә эшләсәк әйбәтрәк булыр иде. Бу берничек тә кыз кешеләрнең эшчәнлеген кимсетү түгел, ләкин ирләрнең балаларга карата йогынтысы бу инде Саллырак дип әйтәсез. Саллырак дип тә әйтү түгел. Бу Чөнки безнең балаларга ират тәрбиясе җитеп ират тәрбиясе әлбәттә кирәк. Мәктәпләрдә бүгенге көндә ир кешеләр бик аз дип әйтер идем мин. Икенчедән, әлбәттә шартлар тудыруга тукталып калсак, шартлар алар бардыр, алар һавада йөргән фикер кебек. Ләкин менә шуларга тукталып, укытучыларыбызны тиешле юнәлешкә кертеп җибәрергә кирәк. Зөлфия ханым, сез Иң беренче укытучы үзенә карата таләпчән булырга тиеш, үз эшен җиренә җиткереп башкара белергә тиеш, балаларны яратырга, ата-аналарга карата хөрмәтле булырга тиеш дип уйлыйм. Рамил әфәнде. Һичшиксез укытучы үзе. Укытучы әгәр дә баланың күңеленә ачкыч таба алган икән, кайтып безнең турында балалар шатлана әти-әниләренә сөйли икән, әти-әниләр беркайчан да безгә каршы килмәячәк. Алар безгә ышанып баласын тапшыра көне буена. Без алар белән эшлибез көне буена. Һәм бала ниндидер нәтиҗә белән кайткач, безнең турында сөенеп сөйләгәч, ата-ана да безнең якка борыла, безнең дәрәҗә күтәрелә. Димәк, укытучы үзе күтәрә дәрәҗәсен. Лилия ханым, кыскача гына. Мин шулай ук бөтен сүзләр белән килешәм. Һәм инде дөрестән дә укытучы үз өстендә нык итеп эшләргә тиеш. Ул өстәмә җирдән үзенә мәгълүмат тупларга тиеш. Әти-әниләр шулай ук безгә ярдәм итәргә тиешләр. Без бергә кулга-кул тотынышып бергә эшләсәк, нәтиҗәсе булыр дип уйлыйм. Зилә ханым. Укытучы укучыга алай бул, тегеләй булма дип өйрәтергә тиеш түгел. Ул бар яктан да үзе үрнәк күчергеч булырга тиеш. Укымышлылык ягыннан да, заманча технологияларны белү ягыннан да, хәтта киеме, килеш-килбәте белән дә. Татар телендә бер әйтем бар, бүрене күп машатсаң да урманга карый дип. Шулай бит.
Шуңа күрә син укытучы һөнәрен сайлагансың икән, син шушы һөнәргә тугры булып кал. Эшлә. Бүтән җирдә көтеп торалар дип уйлама. Менә эшлисең икән, җиренә җиткереп эшлә. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Заманалар үзгәргән саен киләчәк турында уйланабыз бит инде. Киләчәк һөнәрләре, менә шундый һөнәрләр киләчәктә бик кирәкле булачак дип сөйләшүләр гел ишетелеп тора. Ләкин алар арасында үткәндә дә, хәзерге көндә дә һәм һичшиксез киләчәктә дә иң беренче урыннарда торырга тиешле төп һөнәр, әлбәттә, укытучы һөнәре. Хөрмәтле мөгаллимнәр, сез иң гүзәл кеше икәнегезне онытмагыз. Таяныр нокта һәр вакыт бар. Сау булыгыз.